Ульян өлкәсе Кулатка районы Иске Мастяк авылына килеп кергәч, өйләрнең төрлелегенә игътибар итәсең. Шуннан да, мондагы өйләр безнең халкыбыз кебек. Алар төрле-төрле, ләкин шул төрлелек нәк кызыктыра да инде. Һәм бизи дә инде. Әлеге авыл белән без сезне бүген туган авылым тапшыруы таныштырачакбыз. Саумысыз, милләттәшләр. Dostum bulay desin mi? Dostum alay desin mi? Dostum bulay desin mi? Янган йөрәк яна инде. Уф дигәнгә карамый. Яна шул йөрәк. Авыл өчен, милләт өчен яна. Сембер өлкәсе Кулатка районының Иске Мәстәк авылында яшәүче милләттәшләребездә дә без янган йөрәкләрдән кабынган күңел җылысын тоябыз. Фәрит абый тарафыннан шул әлегедә баягы күңел җылысы белән тулган, туган авылына багышлап язган җырның ишетү бәхетенә дә ирештек бит. Бу җырның һәр бер нотасында, һәр сүзендә авылга мәхәббәт җәелеп ята. Җырчыларны сагынып җырлый, илемнең җырчылары, Мастягым сине сагына. Зәңгәр җырчылар барган, сагынам сине сагынам, сөйгән ярымдан да. Менә бу җыр үземнеке, сүзләре дә үземнеке, һәм көе дә үземнеке. Шәп. Мастягым мин үзем туган шул Мастякта, авылы biz үземнең авылымнан укытын, хәләл җифетемдә үземнеке, үзем иптәшем. Нигә сагынасыз? Сез бит монда. Кайчан китеп алам? Китеп, җырчылар. Иске Мастакка килә. Авыл исеме татарча Иске Мәстәк булса да, халыкның үзендә дә оригиналга якынрак итеп, ягъни русчалатып Мастяк кына дип йөртәләр. Күрше фәлән авыллар эчендә Мастяк инде ул. Тагын бер фикер бар, ягъни инде шулай ук исеменә бәйле. Мастак диләр оста кешене рус телендә. Ягъни ниндидер эшкә маһир оста кешене Мастак диләр инде. Исеме русча булуына карамастан авылда чын татарлар яши. Андый авыллар дөнья буйлап. Мастякның тарихы бик тә бай. Ул тарихка 310 ел. Ул тарих башлана 1713 елда. 1712 елда Кадыйка Миндашев и 63 Мурза татар служивый татарлар берелер прошение на имя царя Петра Алексеевича. Август айында 1813 елда ул аны подписать итә. Апраксин распоряжениесен чыгара. И 63 семьяга берелер шул тешләрдән җирләр, шул җирләргә килеп алар урнашалар. Бу урыннарны без беләбез инде тарихтан, Дикое поле дип әйтелә. И шул 300 без 300 еллыкны ниттек праздновать иттек. Әле инде вот безнең зур событие була авылыбызда, ул да булса 313 елны нитәбез, праздновать итәбез. Авылның ул вакыттагы зурлыгын күз алдына китерү өчен бер документаль фактны әйтү урынлы булыр иде. Иске Мәстәк авылында 1912 елгы язмалар буенча 5041 кеше исәпләнгән. 7 мәчет, 6 мәктәбе була. Кеше күплегеннән бире халык динле һәм мәгърифәтле булган. Ягъни монда инде кайчандыр йомышлы татарлар нигез салган авыллар, кичкенә генә авыллар бик тиз рәвештә мөселманнар белән тула башлый. Алар крепостнойлар була, крестьяннар була, һәм нәкъ менә шул крестьянлык политикасыннан, авыр сәясәттән качып, авыр тормыштан качып килүчеләр, аннан инде дин кысырклаудан качып килүчеләр, менә ике группа кешеләр менә әлеге авылларны, Идел буенда урнашкан йомышлы татарлар нигез салган авылларны ишләндерә, тулыландыра, күбәйтә.
Шулай иттереп, бу җирләрдә зур-зур авыллар барлыкка килә. Әлбәттә, һәр авылның үз юлы, үз йөзе, үз каһарманнары бар. Иске мәстәктә ул Сәгыйд һәм Шәриф Сүнчәләйләр. Бүгенге көндә дә Сәгыйд Сүнчәләй мәстәкнең горурлыгы. Аның иҗатын, тәрҗемәи хәлен өйрәнәләр. Шигырьләрен балалар сәхнәдән сөйли. Дуга, я Худая, рәхмәтеңнең безнең мәхрүм кыйлма син. Күңелебезнең ак күгәрчендәй, теләген тыңла син. Күңелебездә шул кадәр тәмле теләкләр Раббыбыз. Пак иман белән тибә безнең йөрәкләр Раббыбыз. Безнең писатель, поэт, драматург, переводчик, ул да булса Сәгыйд Сүнчәләй. Ул безнең авылның кешесе. Ул 1887 елда таба. Правда, узак монда яшәмиләр, аның туганнары Сулейман Сүнчәләевнең бу избасы. Ул була бик тә зур, әлегечә әйтсәк, предприниматель дип. Аның усадьбасы, аның кибетләре, магазиннары, аның кирпичный заводы. Шул кирпичный заводтан бу кладканы куя. Вот бу избага уже почти 100 елдан да артык. И күрәсез, әмән бер нәрсә дә булмаган. Без инде уйлыйбыз, бу избада мәчет түгел, музей ясарга и библиотека ясарга. Яхшы шул праздникка, теге елга июнь айына 13-нче безгә 23 елда безгә ачарга шул библиотеканы. Шундый безнең планнар. Кулатка районының бер-берсеннән якын гына урнашкан авылларның һәр берсендә үз дәверенең күренекле галиме ишаны билгеле. Зимнишәдә Хабибулла хәзрәт, Кулаткада Җәгъфәр, Урта Тирескәдә Әбделмән, иске Мәстәктә Әхмәр хәзрәт булган. Шунда килеп аткая тәүрәтләрен яңырталар, кирип укыйлар Әхмәр хәзрәткә. Укыйлар, Аңа дога кылалар инде. Да, шунда дога кылалар. И прямой юл бар Зимницага иде, урман аша. Моннан 7 чакрым. Зимницага шулай. Да. И турыдан урманны чыгып Ишан бабайга баралар иде. Без малайлар идек. Алар укый. Шунда да берәр сумны акчалар, сары акчалар бәрәләр. Без чабышып киләбез дә. Акча җыя идек әлдә әбиләр артыннан. Бик интересный иде. Хабибулланы укыткан ул нәрсә, анардан 50 яшькә карт булган. Беренче анда имамчылык кылган Зимницада. Алар билим алганнар монардан. Ул күчерелә Киримында. Мәстәккә ничек булып инде теге заманда күчерелгән. Алар зур халык булганнар инде ишаннар. Укымышлы халык булган. Без инде аны нитә әлеге заман чагыштыра алмыйбыз ничек тә. Баштан әлеге ташларга игътибар иткәч, бу урны шундый ташлыдыр дип уйлаган идек. Юк икән, әлеге ташлар кабер ташлары булып чыкты. Һәм шунсы кызык, авыл 1700 еллар башында авылга нигез салынган булса да, бу ташлар бит инде 18 гасыр башы гына түгел. Һәм күп авылларда шулай. Авылга нигез салынган. Фәлән елларда дип языла. Казылулар, археологик казылмалар эшләр алып барганда килеп чыга тагы да борынгырак нәрсәләр. Эш кораллары мәсәлән. Без булган авылда да ниндидер кешеләр яки авыл булган дигән фикер бар. Шуңа да бу яклар кызганычка каршы әле өйрәнеп бетелмәгән. Әле тагын монда өйрәнү өчен, археологик эшләр өчен әле урын күп минемчә. Өйрәнергә кирәк, белергә кирәк, чөнки бу эшләр безнең фән өчен генә түгел, нәкъ менә монда яшәгән хәзерге халык өчен кирәк. Алар да үзләренең тарихын 18 гасырдан гына дип уйламасыннар, инде үзләренең кайдан башланганнар, кемнәрдән башланганнар, монда йомышты татарлар килгәнче кемнәр яшәгәннәр, менә шул сорауларга җавап тапсалар, минемчә аларның тормышы мәгънәлерәк булыр иде түгел, ләкин ничектер эштәлеклерәк булыр иде. Зимнишә авылында Хабибулла Хәнсавар төрбәсендә без булган идек. Мәстәк авылы халкы зиярат итүчеләргә уңайлы булсын өчен Әхмәр ишанның каберен яңартып, матурларга уйлый. Башланган эш беткән эш диләр татарда. Авылның интеллигенциясе дигәндә
Без нәрседән, кайдан барлыкка килгән, ни өчен монда шундый укымышлы кешеләр булган дигәннән, чөнки әлеге авыл башка якындагы авыллар эчендә мәгърифәт үзәге була. Шул ук Зимничә өчен. Монда иң беренче булып әйткәнебезчә, йомышлы татарлар килеп утыргач, гади генә татарлар килеп утырмый. Йомышлы татарларның да төрлеләре була. Һәм нәкъ монда морзалар, бейләр, биләр инде килеп утыралар. Һәм гадәттә алар укымышлы кеше була. Һәм монда килеп утыргач та алар әлеге мәгърифәтне бу җирләргә тарата башлыйлар. Җирле халыкка, күрше авылларга, күчеп утырган халыкка әлбәттә бу йыгынты ясый. Авылның зыялы һәм динле булганын әбиләрнең күп итеп мөнәҗәтләр белгәне дә сөйли. Ya Resulüm Muhammed, kıldın alemge rahat, çektin dünyada zahmet, ümmetin için Mustafa. Sallallahu aleyke ya Muhammed Mustafa. Bari de berizge oğlu yaşgege, teğat uzrabular ide kervakı. Иске мәстәк кешеләре гади авыл халкы гына түгел. Аларның сөйләшүләре, үз-үзләрен тотышларында аристократлык чалымнары һаман саклана. Бу авыл әле тагын милләтебез өчен хезмәт итәчәк угыл-кызларын чыгарыр дип ышанып калабыз. Менә шундый тукталыш ясадык, мөхтәрәм милләттәшләр, Иске Мәстәк авылында. Әлеге авыл белән сезне дә таныштырдык һәм тапшыруыбызның киләсе тукталышы кайда һәм кайчан буласын без үзебез дә төгәл генә әйтә алмыйбыз. Тик һичшиксез ул татар авылы булачак һәм шул татар авыллары белән сезне дә таныштырачакбыз. Инде шуның белән киләсе очрашуларны көтеп, сезнең белән сау булашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр, милләттәшләр.